Анкарада көндүзгү саат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 2 сентябры сишәмбе. Сез турдан-тур эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Тюрксат 3А һәм Тюрксат 4А иярченнәре белән 3w.trtdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT-Dinla тыңла кушымтасыннан Вот Эст радио каналына тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Израиль камалыштагы Газзага ясаган һөҗүмнәрдә кимендә 51 фәләстинленең гомерен үзде. Медицина чыганаклары белдергәнчә, араларында авырлы хатын-кыз һәм 2 бала да бар. Канкоеш Шати мухаҗирләр лагере, Шейх Редван мәхәлләсе, Газа шәһәрендәге Әл-Сахаба медицина комплексы, Бурейш мухаҗир лагере, Газаның үзәгендәге Дайр әл-Балах һәм көньяктагы Хан Юнус калаларында була. Бельгия сентябрь айында Берләшкән Милләтләр Оешмасы Гомум шурасында Фәләстин дәүләтен рәсми рәвештә таныячак дип белдерде илнең тышкы эшләр министры Максим Прева. Ул дүшәмбе көнне X платформасында Фәләстин БМО җыелышында Бельгия тарафыннан танылачак һәм Израиль хөкүмәтенә каты санкцияләр кертелә дип язды. Гомум шура 9 сентябрьдән 23-нә кадәр Нью-Йоркта җыелачак. Франция июль айында бу җыелыш вакытында Фәләстин дәүләтен таныячагын игълан итте һәм илбашы Эммануэль Макрон бу адымны 2 дәүләтле чишелешкә таба юл дип атады. Шуннан соң берничә көн Батыш дәүләте шул исәптән Бөек Британия, Канада һәм Австралия башка илләрне дә шушы юлдан барырга чакырды. Прево Бельгиянең карары Газадагы гуманитар фаҗиганы исәпкә алып кабул ителде дип белдерде. БМО мәгълүматларына караганда, якынча 2 ел буе Израиль һөҗүмнәре төбәкнең барлык халкын диярлек күченергә мәҗбүр иткән һәм ачлык шартлары тудырган. Ул бу тану гади Израиль халкына каршы түгел дип басым ясады. Бу Израиль халкын җәзалау түгел, ә аның хөкүмәтенең халыкара һәм гуманитар хукукны үтәвен тәэмин итү һәм җирле вазгыятьне үзгәртү өчен адым диде Прева. Әлеге күренеш Газадагы геноцид белән бәйле халыкара ачуның үсүен чагылдыра. 2023 елның октябреннән бирле Израиль геноциды Газада 63 меңнән артык фәләстинлене үтерде һәм миллионнарча кешене күченергә мәҗбүр итте. Шанхай хезмәттәшлеге оешмасы Кытай, Һиндстан, Русия һәм Иранны да кертеп, әгъзаларының Газада тыныч халыкның үлеменә һәм гуманитар һәлакәткә китергән гамәлләрне катгый гаепләвен белдерде. Әлеге ачыклауны җирле хәбәр агентлыгы бастырып чыгарды. Шанхай хезмәттәшлеге оешмасының 10 әгъза дәүләте дүшәмбе көнне Кытайның төньягындагы Тяньцзин шәһәрендә оештырылган саммиттан соң ясаган белдерүдә АКШ һәм Израильнең июнь айында Иранга карата һөҗүмнәрен дә кискен гаепләде. АКШ илбашы Дональд Трамп Израильнең кайчандыр Вашингтонда көчле булган лоббисының Конгресста йогынтысын югалтуына гаҗәпләнүен җиткерде һәм үзенең Җөмһүриятчеләр партиясендә буыннар алмашкан саен карашлар үзгәрүен таныды. Ул җомга көнне матбугат чарасы Daily Caller-га биргән һәм дүшәмбе көнне басылып чыккан интервьюсында Конгрессның Израильгә карата теләктәшлегенең үткәндә калуын һәм хакимиятенең 20 ел элеккеге белән чагыштырганда юкка чыгуын сөйләде. Әфганстанның көнчыгышында булган җир тетрәүдә исән калырга мөмкин кешеләрне җимерекләр астыннан эзләү дәвам итә. Якшәмбе көнне төн уртасында Пакистанга якын таулы төбәкне тетрәткән 6 балл зурлыгындагы зилзиләдән соң кимендә 5 авторшок теркәлә. Афәт 900-дән артык кешенең үлеменә китерә, 3000 кеше яралана. Кунар төбәге гадәттән тыш хәлләр идарәсе башлыгы Әхсануллах Әхсән операцияләр төне буе дәвам итте. Ирак авылларда әле һаман хастаханәгә эвакуацияләнергә тиешле яралылар бар дип сөйли. БМО миграция агентлыгы иң нык зыян күргән кайбер авылларга юл булмау сәбәпле әле һаман барып җитә алмауларын белдерде. АКШ геологик тикшерүләр оешмасы җиткергәнчә, җир тетрәүнең үзәге Җәлалабадтан якынча 27 чакрым ераклыкта 8 километр тирәнлектә була. Әфганстан дистә еллар дәвам иткән бәрешләрдән соң дөньяның иң ярлы илләреннән берсенә әверелде.
АКШ көчләренең 2021 елда аннан чыгуыннан бирле илгә читтән ярдәмнәр зур күләмдә туктады һәм әлеге хәл булай да зәгыйфь дәүләтнең афәтләргә җавап бирү мөмкинлеген тагын да киметте. БМО гомумсәр катибы Антонио Гутерриш дүшәмбе көнне ясаган белдерүендә ихтыяҗларны тиз арада ачыклау, ашыгыч ярдәм тәэмин итү өчен вәкаләтләр белән бергә эшләүләрен белдерде. Ул беренче этапта 5 миллион долларлык ярдәм ясалачагын җиткерде. Суданның Дарфур төбәгенең көнбатышында булган зур җир шуышу бер авылны тулысынча юк иткән һәм ким дигәндә 1000 кешенең гомерен өзгән. Бу Африка иленең яңа тарихындагы иң зур табигый афәтләрнең берсе булып санала дип белдерә төбәктәге контрольне үз кулына алган фетнәче төркем. Фаҗига узган якшәмбе көнне үзәк Дарфур төбәгенең Мары тауларында урнашкан Тарасин авылында булган. Башлангыч мәгълүматлар буенча авыл халкының барысы да диярлек бу якынча 1000 кешедән артык булган, тик бер генә кеше исән калган диелә белдерүдә. Авыл тулысынча җир белән тигезләнгән дип өсти фетнәче төркем. Ул БМО һәм халыкара оешмаларга мәйетләрне табуда ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Төньяк Дарфур төбәгендә Судан армиясе белән парамилитар оператив ярдәм көчләре арасындагы каты сугыштан качып халык Мара тауларына сыенырга мәҗбүр булган, ләкин бу төбәктә азык-төлек һәм медицина чаралары җитәрлек түгел. 2 еллык ватандашлар сугышы нәтиҗәсендә илдә халыкның яртысыннан артыгы ачлык кризисы кичерә һәм миллионлаган кеше үз йортларын ташлап китәргә мәҗбүр була. Төньяк Дарфур төбәгенең башкаласы Әл-Фашир да көчле бәрелешләр астында кала. Бу соңгы хәбәрләр иде. Татарстан хәбәрләре. Татарстандагы һәм татар дөньясындагы кайбер вакыйгаларга кыскача күзәтү. 30 августта Татарстан суверенитеты көне билгеләп үтелде. Әлеге бәйрәм 1990 елның 30 августында мөстәкыйльлек турында декларация кабул ителгәннән бирле бар. Ул көнне Казанда 40-нчы мәртәбә Уйнагыз гармуннар фестивале үткәрелде. Халыкны Татарстан премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шайхразиев сәламләде. Илнең 20 өлкәсеннән 700дән артык гармунчы катнашучылар бирегә җыелды. Казан сезне бәйрәм көнендә генә түгел, һәр вакыт көтә. 26-28 август көннәрендә дөнья буйлап сибелеп яшәүче халкыбызны җыйган милләт җыены узды. Без татарлар шундый халык. Яңгыр ява икән рәхәт, бәхеткә дибез. Кояш чыга икән шулай ук бәхеткә дибез. Горурлык белән алга барырга насыйп булсын дип ассызыклады чыгышы вакытында Васил Шайхразиев. Гармунчылар һәм үзешчән фольклор коллективлары республика көне уңаеннан бәйрәм йөрешендә катнашты. Алар Бауман буйлап Казанның 1 май мәйданына күтәрелде. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Казан ат спорты комплексында республика көненә багышланган чабышларны шәрехләде. Казан ипподромында да бәйрәм. Биредә конкурс буенча халыкара ярышлар һәм илнең иң абруйлы ат чабышлары уздырылды. Чабышларда Россиянең 30 төбәгеннән 200гә якын ат, ярышларда 12 төбәк һәм якын чит илләрдән 160 ат катнашты дип язды рәис телеграм-каналда. Казан Кремлендә Дәрт Фест фестиваль кысаларында мода күрсәттеләр. Подиумга 15 җирле бренд коллекциясендәге модельләр чыкты. Алар татар стиленең яңа интерпретациясен тәкъдим итте. Подиум Татарстаннан 15 кием һәм аксессуар дизайнерын, шулай ук Чиләбедән махсус кунакларны берләштерде. Казан гаилә үзәге янында республика көненә багышланган концерт гөрләде. Бәйрәмгә Россиянең һәм Татарстанның төрле төбәкләреннән берничә мең кеше җыелды. Татарстан Республикасы көнендә Камал театрының яңа бинасында никахлашу тантанасы узды. Шунсы игътибарга лаек, анда төрле районнардан бер юлы 45 пар катнашты. Туфан Миңнуллин яшәгән йортларның берсенә Толстой урамындагы йорт диварына мемориаль такта куелды. Мәскәү скульпторы Рим Акчурин ясаган истәлек тактасына Туфан аганың карашы, кул язмалары да, ул туган Кама тамагы районы табигате панорамасы да сыйган.
1 сентябрь көнне Татарстанда яңа уку елы башланды. Мәктәпләр 49400-дән артык 1 сыйныф укучысын кабул итә. Шулар арасыннан 18600 1 сыйныф укучысы Казан мәктәпләренә укырга керә. Республиканың гомуми белем бирү оешмаларында барлыгы 521800 укучы белем алачак. Бу хакта Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Бу уку елында Татарстанның белем бирү оешмаларына 1000гә якын яшь укытучы килгән. Шуларның 400-е Казан мәктәпләрендә эшли башлаган. Август урталарында Татарстан китап нәшрияты директоры Илдар Сәгъдәтшинның әлеге вазифасыннан китүе турында билгеле булган иде. Аның урынына язучы Рөстәм Галиуллин билгеләнде. Татарстан китап нәшрияты миңа автор буларак та, укучы буларак та бик якын. Беренче китабым да биредә чыкты, барлык татарча китапларым да биредә чыкты. Шуңа да үз дөньямда, үз мөхитемдә калдым дия алам, диде Рөстәм Галиуллин Татар-Информ хәбәрчесенә. 106 еллык тарихы булган Татарстан китап нәшриятын җитәкләргә алынуның җаваплылыгын аңлыйм. Шуңа аның үз йөзен саклап, традицияләрне дәвам итеп һәм заманча трендларны кулланып эшләргә язсын, диде ул. Язучы Рөстәм Галиуллин тумышы белән Арча районының Наласа авылыннан 2018 елдан бирле Казан утлары журналын җитәкләде. Казанда хәрәкәттә бәрәкәт бию проектының 5-нче юбилей сезонының финалы булды. Анда иң оста биючеләр ярышка чыкты. Аларны мәртәбәле жюри бәяләде. Хәрәкәттә бәрәкәтнең 3 ай дәвамында шәһәрнең үзәгендә тарихи Камал театры диварлары янында 12 остаханәсе узган. Оештыручылар әйтүенчә, аларның һәрберсенә 400-500 кеше килгән. Гомумән алганда проект 5000гә якын тамашачы һәм катнашучыны җыйган. Хәрәкәттә бәрәкәт проекты Казан мэриясе белән берлектә Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Остаханәләр 2021 елдан бирле уза һәм шәһәрнең җәйге мәдәни программасының аерылгысыз өлешенә үрелә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, тапшыруны әзерләгәндә Интертат электрон газеты, Татар-Информ мәгълүмат агентлыгы, Татарстан рәисенең порталы һәм башка рәсми чыганаклардан файдаланылды. Татарстан хәбәрләре. Буларны беләсезме? Төрек кухнясында йогуртның күп төре барлыгын беләсезме? Бүгенге көндә йогуртның сәламәтлек өчен бик файдалы булуы билгеле, һәм ул дөньяның күп илләрендә киң кулланыла. Кибетләрдә пробиотик, лактозсыз, ярым майлы, сүзелгән, җиләк-җимешле кебек дистәләгән йогурт төрен табарга мөмкин. Төрек кухнясындагы йогурт төрләре исә шактый. Йогурт Анадолуның төрле почмакларында, хәтта өйдән өйгә дә аерылып тора. Йогурт тәменә тәэсир итүче факторларның берсе аны ясаганда кулланылган сөт. Бүгенге көндә иң җиңел табылган сөт сыер сөте. Шуңа күрә бу сөттән ясалган йогуртлар еш очрый. Ләкин шулай ук сарык, кәҗә һәм буйвол сөте белән ясалган йогуртлар бар һәм аларның барысының текстурасы һәм тәме төрле. Сарык йогурты бераз ашкылтым, сыер йогурты бераз әче. Буйвол сөтеннән ясалган йогурт бик куе. Анда кальций һәм сыйфатлы аксым башка йогуртларга караганда күбрәк.
Türkiye'nin yığırtı bilen danlıklı tübekleri de var. Mesela İstanbul'un Kanlıca rayonu bir gasırdan artık yığırtı bilen bilgili. İstanbul'un Silivri ilçesi de yığırtı bilen dan tuta. Yakınşa 130 yıllık tarihi bulgan Silivri yığırtı 1870 yıllarda bari tek yığırt yasau için tüzülgen yığırt yurtunda yetiştirilgen hem İstanbul'a getirilgen. 1930 yıllarda meydanın kengaytip zor şehirlerge de jiberile başlagan Silivri yığırtı bugünkü günde de popularlığını soqlay. Türkiye'de yığırt türlülüğü bilen bir retten ondan yasalgan aşamlıklar da köp. Türk kuhnyasında yığırt şulpalardan salkın kabımlıklar, desertlar, soğuslara kadar köp aşamlıklarda kullanıla. Mesela Denizli'de hamanın tiresinde gece sütün koynar kastürülge salıp biraz yangan tem birilgen yığırt grill yeşilşeleri bilen tabınga getirile. Hatay'nın tuzlu yığırtın zeytun mayı hem temletkişler koşup aşılar. Yığırt rizq әзерләгәндә kullanılamı yok mu? Ул Türkler tabınında her vakit oluşturgısız aşamlık. Bularını bilesizmi? Yaklaştır sana yavaş yavaş kendini bana. Al içine tekrar derinine sakla kat kasırgana. Yalan söyleme bak gözlerime bitmiş olamaz. Yokla ceplerini aşk kırıntıların kalmış olmalı biraz. Aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım. Hayatta paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında Yürürüm ipte ağım yokken emre kop koyu için. İnan çok çalıştım bu kalpsiz dünyayı sevebilmek için. Neyim var ki sanki senden başka? Hadi son bir kez ceplerini yokla. Aşk kırıntıların kalmış olmalı biraz. aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım. Hayatta paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında aşk kırıntısıyla doymaktansa tek başıma aç kalırım. Hayatta paylaşacak bir şey artık yoksa bir erkekle bir kadın arasında
Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Güzelliğin, gençliğin henüz bitmeden, etrafını saranların hepsi gitmeden, sevmeyi öğrenirsen ne mutlu sana. Haydi ne duruyorsun, koş sana aşka. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Güzelliğin, gençliğin henüz bitmeden, etrafını saranların hepsi gitmeden, sevmeyi öğrenirsen ne mutlu sana. Haydi ne duruyorsun, koş sana aşka. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Aşk dediğin laftır derler, sakın kanma onlara. Yalnız sevilmekle kalma, bir de sevmeyi ara. Çok çabuk geçer bu günler, çevren boşalır sonra. Aşk dediğin laftır diyen güler karşında. Мактарам тыңлаучылар, Түркия Авазы радиосының татар төрендәге тавышлары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Түркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Түркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.